Xayrlı gün Tatarstan, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 17 sentyabr, Пәнҗешәмбе көн. Bugün studiyada sizin bilen min Elza Ahmedjanova bularmın. Мәдәни җәмәгатьчелек милләтебез зур югалту кичерде. Халкыбызның яраткан җырчысы Хәмдүнә Тимергалиева арабыздан мәңгелеккә китеп барды. Хәмдүнә апа чын мәгънәсендә халыкчан иде. Шуңа да тамашачыны беренче чыгышыннан ук үз итте. Хәмдүнә апа соңгы көненә кадәр иҗади тормыш белән яшәде. Сәхнәдән аерылмады. Бар тик тамашачы дип бөтен күңелен биреп эшләде. Бүгенге тапшырыбызның чыгарылышын без Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиеваның якты истәлегенә багышлыйбыз. Әлбәттә көтелмәгән. Китү бу беребез дә уйламады. Ул әле китап чыгарып яшәп ятадыр. Юбилей чараларын дәвам итәдер. Планнары да күп иде. 9 сентябрь көнне Илһам Шакировның бюстын ачкан вакытта кырга алып барып Хәмдүнә апага шундый фикеремне әйткән идем. Илһам Шакировның премиясын булды дип әйткән идем сезгә. Шул Илһам Шакировның анда халыкчан җырчы дигән бер бар премия. Шул премияны Хәмдүнә апа сезгә эшлик әле, сезне шунда тертик әле дип рөхсәтен сораган идем. Шул хәтле шатланып риза булган иде. Апаем, рәхмәт сиңа. Илһам Шакировны миннән дә яхшы белүче юк. Шуңа күрә ул премияның беренчесен мин алырга тиеш дип дулкынланып, менә шушы үзгән узган атнада гына шушындый сөйләшү булган иде. Бу файны бер 3-4 көн элек. Һәм менә шушындый хәбәр килеп иреште һәм без әлбәттә көтелмәгән халәт, әле дә шул халәттән арынып айнып булмый. Нәрсә генә әйтсәң дә Хәмдүнә апа турында анага быел 10 февраль көнне Башкортстанның халык артистын биргәннәр иде. Тапшырыгын алмаганнар иде. Аның документлары бар әлбәттә. Кызганычка каршы кулына килеп ирешкән түгел иде. Кызганычка каршы. Шулай иттереп ул ике тугандаш халыкның да халык артисты булып чыга Хәмдүнә Тимергалиева. Һәм без аны исәнме вакытында легендар җырчы дип сәхнәгә чыгара торган идек. Ачык сәхнәдә концерт куярга хәстәрләнә. Менә шул вакытта килдем дә, мәйтәм, зинһар өчен язып бирегез әле миңа Хәмдүнә дим. Бармы кәгазең, бармы әйтәм, җырлар, бу җырлар дәфтәре. Менә үз кулы белән менә 2003 ел булган икән. Исемегез ничек? Гөлшат мәйтәм, менә шулай дип язды да бирде. Хәмдүнә турында ни дигән сөйләсәк тә аз булыр. Чөнки Хәмдүнә ул искиткеч кеше буларак безнең кадердә калачак. Аның тавышы микрофонсыз да яңгырыйдыр. Аллаһ Тәгалә шундый кешене бик тиз алып китте. Безгә Бүгенге тапшырыбыз Хәмдүнә Тимергалиеваның якты истәлегенә багышладык. Җырчыны без студиябызның кунагы Илназ Минвалиев белән бергәләп искә аларбыз. Исәнмесез, Илназ? Хәерле көн Татарстан, хәерле көн Эльза. Сез үзегезнең социаль челтәрләрдә җырчы һөнәренә юл күрсәткән кеше дип искә аласыз Хәмдүнә апаны. Танышып китүегез, иҗади дуслыгыгыз ничек башланып китте Хәмдүнә апа белән? Мен инде бөтен газетларга да чыгарганым булды. Мен инде кулинария укып чыктым. Шуннан инде орнаштым ресторанга. Шунда эшләгәндә инде җырлаплар керәдер дип күп яздым инде. Ашап утырганда банкетларда язып куядыр, кемгә җырчы кирәк, обратиться на кухню дип. Шунда Бу үзенә күрә бер теге шаяру да булгандыр инде, һәм шул вакытта инде өмет тә булгандыр. Җырлыйсы да килү, бөтен сепергә инде, җырлыйсы килү, күңелдән җырлыйсы килеп торган бер инде. Яшьтән җырларга яраттым, үзем теләгем булды инде, шуңа теләк булганга күрә ирешәсең шушы теләккә. Шунда инде кунаклар арасында Илһам абый Шакиров белән Хәмдүнә Тимергалиева утыра иде. Шунда күрештек тә инде, шунда баштан сыйпап китте инде Хәмдүнә апа, син авыл баласы, күңелең җаныңда җырлый, күңелең җырларга тиешсең дип әйттереп, менә шуннан соң мин узак. Сезне сизеп. Мин шунда озакта тормадым, мин киттем Хәмдүнә апаны эзләп.
әле үзем шунда эшлим, шикше булып, үзем аны эзләп киттем, шуңа күрә шундый мезгилләр беренче барганда таба алмадым, икенче барганда таптым, сөйләштек, аннары тагын ара өзелеп торды. 30 августта бәйрәм була бит инде, менә проспект Победа торалар яң. Шунда урамны туктатып, урамнарны теге җавап куеп 30 август көне бәйрәм үткәргәндә, шунда җырлаганда мин аны күреп алдым. Инде янына барып, шуннан сөйләшеп китеп, мин инде үз канатастан алды инде. Аннары мен теге әле параллельно эшләп тордым әле. Повар булып та эшлим, аннары әле мин мясник булып та эшләдем, рубчик. Ит чабам, ашарга пешерәм дә, чабам Хәмдүнә апа яна җырлыйсы килгәч. Үзе белән инде алып чыгып китте. Беренче адамнарга без иң беренче концертны бирдек. Хәмдүнә апа белән Арча районы лесхозда, Арча районы лесхозында беренче концерт бирдек. Аннары филармониядә да җырларга туры килде инде. Хәмдүнә апаның бер ул вакытта шундый көч миңа да үзенә дә көч булды. Бик яхшы ягын шуннан күреп алдым. Казанда концерт куйганнан соң, бу бит инде авыл баласы, бу җырлый белмәй, торышы да юк. Ул вакытта беренче чыкканда куркасың бит инде. Әле Хәмдүнә апа белән дә эшләү үзе бер тормыш бит инде. Таләпчән дип әйтәләр, аны искә алалармы? Бүгенге таләпчән иде. Таләпчән, мин үзем дә менә аның белән эшләп 5 ел эшләгәнем мөмкин. Беренче икенче концертлардан соң күп җырчылар тәнкыйтьләделәр инде мине. Шунда бик матур сүз әйтте ул. Бу мине ишеткәне күрмәде. Но мин аны ишеттем дәген, үземә салып куйдым да, бер кайчанда үземә сүз бирдем Хәмдүнә апага кызыллык китермәскә җана дип. Шуңа күрә ул әйтте, беребез дә сразу Мәскәү төземәгән, беребез дә халык артисты булмаган, беребез дә без монда эстрадага менә хәзерге кебек килеп кермәгән. Аның әле беренче адымнары ул баланың içinde janып тора, була әле ул дип шулай итеп менә күп кешеләргә шулай үзенең әрләшеп, минем өчен миңа беркем түгел бит инде. Шушындай көчен, куәтен тыкканга күрә миңа гына түгел әле, минем кебек бит инде тагын ни хәтле кешегә булышкан кеше ул. Шулай, дөрес әйтәсез. Әле без мин инде 2000 елларда менә 2000 елга хәтле күп кешене алып килеп сәхнәләргә бастырып, ул бер кайчанда әйбер жәлләмәде. Бер кайчанда көчен жәлләмәде ул. Бер кайчанда теге авыртамы ул, авыртмыймы, синең проблем бар икән, ул апайым, барабыз, килеп җитәм инде, китәдер шулай итеп. Бик үз иткән инде ул, шулай бит менә. Бөтен кешене мине генә түгел, ул барлык кешегә дә шулай. Без инде аның багалары дип җырдык, без вакытта инде мин эшли башлаганда Илһам Шәриф, без бер группада җырдык инде, Винарис, Илегет. Шушы без менә эшебезне төрле жанрда алган. Шул хәтле менә карап торам. Мин инде администратор яктан, әрсез яктан алган инде минем Илһам Шәриф тынычрак, ул аның янында йөреп күбрәк әйберләр. Мин организатор инде, Винарис инде ул. Төрле яклап теге тоже төрле жанрда безне алган җырчылар буларак та. Илназ, менә киңәшче дип тә әйтәсез, сез аны шулай бит. Иң кыйммәтле биргән киңәшләрен менә бүгенге көндә кайсыларны искә төшерәсез? Менә концертларда да әйтәм, яны үземә дә әйтеп чыгам, концертларга чыкканда да аны менә уйлап чыгадыр идем. Әле бага хәтле дә сәхнәгә чыкканчы көзгегә 10 тапкыр кара, сәхнә турында уйладым. Бүтән бер турында уйлама, сәхнәгә чыкканда син халык алдына матур итеп костюмнарын киеп, теләсәң сөйләмә, җырыңны җырласын дип, җырларга кирәк. Халык җырың булса күтәрә, халык күтәрә бит инде менә, тамашачы күтәрә, артистларны бер нәрсә күтәрми. Акча да күтәрми, менә халык яратып ала икән, ул сине җибәрми инде. Үзең менә халык. Да менә халыкчан иде. Ул менә халыкка гади булганга халык аңа шушлай яратып тартыла иде. Сәхнә артында артистлар белән аралашканда да шундый иде микән ул? Хәмдүнә апаны халык сөйли бит, халык сүзе чыга бит, усал диләр, фәлән иде диләр. Мин аның усаллыгын яхшы яктан гына күрәдем икән. Усал иде ул, усал. Ну, теләпчәнлеккә усал. Ну, тыштан карап торганда, кышкырганда, сүккәндә инде усал булып күренә. Ичке дөньясына кирип китсәң, андагы байлык инде, андагы мәхәббәт, андагы назаны ул бүтән берне бирә беләдер. Әллидә, эшчәттә назында бирә иде. Аннары әтиәниләрдән аерылып киткәч инде минем Казанда сәхнә нем Хәмдүнә апа булды инде. Менә соңгы тапкыр кайчан күреп очраштыгыз? Без әле шул бер атнары икән шалтыраштык та инде, мин кереп тә чыктым әле. Ул вакытта уйламыйбыз да бит инде, беребез дә нормаль гына йөри иде. Менә кисәк кенә шушы дөньядан китеп бару дисәк тә була инде. Барыбыз өчен дә көтелмәгән булды инде, планнары да бик күп булган. Яхшы дөньяга киткәндер дип исәплим, чөнки ничек уйласаң да үзен дә газапламады, кешене дә газаплап тормады. Менә
нинди конкретный болды, кеткенде де конкретный кіші қолына қалмайша кетті. Аның өзінің ниетлері бар енді, деген сөздері де кіші қолына қалмаса мерар едіп, шоңа көре Тілегі тұрмышқа ашқан болып шығайын шулай бет. Ең бірінші иттіріп енді міне яңа зиратқа, ең бірінші адамдар білән ол кірді енді тағын яңа жерлерге. Яңа жерге өзінің жырларын алып кірді. Нашар кішілер кірсе де, аның yanında нашар болмаслар деп есептеймін. Шулай, дұрыс айтасыз. Менә соңғы юлга затканда шулай җәмәгатьчелек күп килгән иде бит инде, аның җан атарлары һәм шул исәптән инде сәхнәләшләре. Анда килеп бит алмаганнар. Анда язулар. Хәзер тыңлап китик аларның фикерләрендә. Ул концертның һәр вакытта яме булды. Ул как гвоздь программы, ул аны һәр шараның кадагы иде әйтергә була. Тавышы әле ыргылып торадыр. Шундый ташкындай көчле иде. Һәм менә бу хәлгә ышанып та булмый. Шул кадәр кызганыч, шул кадәр менә. Мин аны яратып Хәмдүш дип йөридер. Хәмдүшем әле беренче көн элек кенә без телефоннан шалтыратыштык. Ул шалтыратты инде. Biz şulay bir-birimizga bo'lgan munosabatni bildiradi. Ул бик киң күңелле, зур йөрәкле иде. Туры сүзле иде ул. Ләкин ул гадел иде. Һәм ул чын кеше иде. Кабатланмас тавыш иде анда. Уникаль тавыш. Берәү белән дә бутамый торган. Һәм дә бер генә шундый кыю, тырыш, кабатланмас җырчы дип әйтергә була. Менә соңгы көннәренә кадәр эшләде. Яше булса да әлбәттә. Шуңа күрә энергетикасы бик көчле иде. Бик аралаша иде, бик яхшы күңелле кеше иде. Шуңа күрә урыны җәннәттә булсын инде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Аның җырлары, моңнары bizning yuraklerde, halkımızda мәңгі сакланыр. Хәмдүн апа, мен өзім балашақтан берлі радиолардан тыңлап өсіп келдік. Өзім жашы болып, жашы қызметінде шибаша көп күні концертларда шығыш жасаға тұру келді. Міне өзім кеше ауылында уақытны Хәмдүн апаның біздің арадан кеткенін іштерге тұру келді. Бұл бик зор жоғалту деп айтарым татар жыр сәнгаты үшін. Енді өзінің шул хәле матур җырлары белән татар халкының күңеленә кереп калган легендар җырчыларыбызның берсе. Аңгыра мин тагы шуны әйтәсем килә инде, соңгы бер 10 елда аның иҗаты белән тагы да кызыксынып, татарча әйтеп әйтсәк, икенче, өченче сулышы барлыкка килде. Аның җырларны шул хәтле шигыренә җиткереп, ул һәр вакытта да үзенең тавышына төр тавышка җырлаган җырчыларыбызның берсе. Инде үзебезнең арадан менә шундый легенданың кинәт кенә китүе безнең татар халкына бер зур югалту дип әйтәрем. Мәгәр инде авыр туфрагы җиңел булсын, Хәмдүн апа белән һәр вакытта да аралашып, аннан үрнәк алып яшәгән җырчыларның берсе дип әйтәбез килә. Американ татар дәүләт филармониясе әлбәттә үзенең бик зур шәхесен югалтты. Чөнки Хәмдүн Тимергалиевның исеме, аның иҗаты ул бөтен яктан караганда да безнең халкыбызга бик якын, чөнки татар җыр сәнгатен үстерүдә, аны пропагандалауда, аны бары тик Хәмдүн Тимергалиева кебек югары дәрәҗәдә башкару осталыгы ул безнең Хәмдүнәнең иҗатта калдырган эзе булып бик күп елларга халык күңелендә сакланыр дип. Безнең филармониягә килеп керәдер, шаулап гөрләп ул бөтен сәнгать дөньясында иҗат итте. Ана һәр бер җыры үзенә күрә, ул бары тик Хәмдүнә тудырган гына җырлар иде. Ул халык җырлары, ул композиторлар әсәрләре, ул үзенең хезмәтенә һич китмәле, менә шунда югары дәрәҗәдә таләпчән иде. Сәхнәгә чыгам, ул халык белән аралашам, ул үзенең язмаларын эшлим ул. Мин уйлыйм, ул безнең татар халкының күңелендә бик күп еллар әле якты булып, матур булып, Хәмдүнә булып сакланыр дип. Авыр туфрагың җиңел булсын, Хәмдүнә.
сезгә исем бирелде, Хәмдүн апа зур булышлык күрсәткән, шулай бит? Исем бирелде, Аллаға шүкір, инде 20 ел сәхнәне җырлагач, апайым ниге алмыйсың инде, ал инде күреп калыйм инде шуны дигәч, как үзенең баласыннан теге әйбер сораган кебек, бала көткән кебек. Теге үзенең баласыннан аны көтәсең бит. Без инде аны алдык, Аллаға шүкер, Алланың рәхмәте яусын, аңа тагын бер Бик күп көч тыккан кешеләр дә булды. Хәмдүн апа инде минем девиз, минем эстрада әнием дип әйттем бит инде. Минем флаг тотып алдан баручы кеше иде. Менә исемен мәңгеләштерү турында да фикерләрегез бар бугай сезнең, шулай бит Хәмдүн апаның? Минемчә мин Борай районыннан бит инде. Борайга авылына да Хәмдүн Тимергалиев исемен бирсәләр, ул бик начар әйбер түгел. Ул булырга тиеш, чөнки Хәмдүн Тимергалиев, Хәмдүн дигән кеше эстрада бүтән юк булмаячак та ул, андый исем. Исеме дә менә безнең кебек Илназлар бик күп. Мәсәлән, мин үзем әйткәнем бар. Хәмдүн булып калачак гомерлеккә. Хәмдүн апа инде исән сау ятсын. Борчылмасын, без аңа йөзенә кызыллык китермәйбез дип мин үзенә карап әйткәнем бар. Ул миңа үзе әйткәне бар, апайым йөземә кызыллык китермәдең. Алланың рәхмәте яусын сиңа диде. Шуңа күрә ул тыныч ятсын. Без шәйшәк. Һәрбер кешенең күңеленә ул шундый бар, тик якты хәтерләр булып кына чыннан да легендар җырчы Хәмдүн Тимергалиев булып керде. Гаиләбез исеменнән рәхмәтле, чөнки гаиләбез аңа рәхмәтле. Ул безнең гаиләбез өчен дә бик тырышып, әйбәт яшәсеннәр дип яшәгән сәхнә әниебез булды. Рәхмәт аңа. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Бүген шушы көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, Хәмдүн апа турындагы матур хәтерләрегезне безгә, тамашачыларга җиткергәнегез өчен сезгә уңышлар телибез. Чашырга ясын, исән сау килегез. Рәхмәт, исән сау булыйк. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклagыз. Исән, имин булыгыз.